Yıllıгына bağışlanған шаралар дәвам итә. Кариев театры Болгар чыры шагыйре Кылгали иҗат иткән ядкарны тамашачы хузурына тәкъдим итә. 15-16 июнь көннәрендә театр сәхнәсендә Юсуф спектакле премьерасы. Бу турыда тулырак студиябезнең кунаклары Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Кариев театрының баш режиссеры Ринат Аюпов һәм театрның әйдәп баручы артисты Алсу Фәйзуллина сөйләп үтәләр. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Хайырлы көн. Кылгалинең Кыйсайы Юсуф китабы әлбәттә инде һәр укучыга таныш әсәр. Һәм сез әлеге премьерада аңа яңаша караш ташларга булгансыз. Менә мин чакыру алгач шуңа игътибар иттем. Музыкаль пластик куелыш. Әсәрнең эчтәлеге нигезе шулай ук каладыр бит. Менә сез игътибар итсәгез, Кыйсай Юсуф поэмасы 700 биттән тора. Ул бик күләмле әсәр. Һәм бу әсәрне театр пространствосынан күрсәтү, ул каядыр бер 3 көнгә сузылыр иде. Хәзерге вазгыятны искә алып, яшьләргә, аларның әтиәниләренә бу әсәрне тәкъдим итәр өчен кирәк иде бары тик поэманың, әйтик, аның фикерләрен күбрәк тамашачыга тапшыру. Бу очракта менә безнең яшьләр дә, аларның әтиәниләре дә күбрәк теге визуаль сәнгатьне күбрәк яраталар. Ягъни виртуаль пластика күренешләр белән әйтик вакыйгаларны байыткан очракта менә бу әсәр, дини әсәр яшьләргә, аларның әтиәниләренә бик аңлаешлы булыр өчен, без тәэсир итсен өчен, ягъни аны хәзерге заман күзлек белән карар өчен, менә шундый музыкаль пластик кулланыш белән без спектакльне яңаша тәкъдим итәбез тамашачыларга. Яңаша алам, әлбәттә инде бу тамашачыларга кызыклы формат булачак. Менә артистлар өчен мондый форматта катнашу ничегрәк булды микән? Алсу, сөйләп киттегез әле үзегезнең хис кичерешләрегез белән бүлешегезче. Без бу спектакльгә яздан ук тотындык. Алай дисәк тә 3-4 ай була инде. Biz пластика белән Марат Казыйханов, ул да булса безнең хореограф. Хореограф безгә башта тренинг формасында ярдәм итте. Башта бер сәхнәне, икенче сәхнәне куеп карадык. Мәсәлән, иң шундый менә яркий дип әйтимме, сон бер сәхнәбез бар безнең, ул ачлык сәхнәсе. Менә сез ачлыкны ничек күрсәтер идегез пластик ярдәмендә? Бу миңа сорый. Әйе. Мәсәлән, ниме? Без аны ул вакытта ураза җавапсыз калды. Әйе. Безгә ярдәм итте, беләсезме нәрсә? Ураза вакытында чыгардык без аны, ул сәхнәне. Менә син үзеңне су эчмичә, ашамыйча ничек үзеңне тоясың, нинди халәттә? Менә пластик ярдәмендә пластик белән без күрсәттек ул сәхнәләрне. Шуңа монда безнең бу спектакльдә сүзләребез аз. Ләкин безнең ул хәрәкәтләр, мимикалар ярдәмендә, пластика ярдәмендә халыкка, тамашачыбызга күрсәтәчәкбез. Пластика булгач, монда бик шәп музыка да булырга тиеш. Менә бу иҗат группасында Юсуф Бикчәнтәев исемле яшь композитор бик матур көйләр язды, махсус бу спектакль өчен. Аның көйләре теге фон өчен генә түгел, аның көйләре образ буларак спектакльдә яңгырый. Ягъни теге менә әлеге дә баягы мәхәббәт сәхнәсеме, ашлык сәхнәсеме, яисә Юсуф үзенең агаларын кичергәндә нинди хисләр, нинди дулкында ул яшәй өчен, ашыклар өчен Юсуф Бикчәнтәев бик үзенчәлекле шундый музыка язды, һәм бу яшьләр өчен бигрәк тә электрон музыка бу. Бу классик кулланыш түгел, монда бүтән жанрларның синтетик бер үзәге табылган, шундый көтелмәгән музыка булачак әлеге спектакльдә Юсуф Бикчәнтәевнең. Менә Алсу әйтеп узды, Марат Казыйханов шуннан да хореограф бу командада, иҗат командасында. Шулай ук бу иҗат командасында
инде алтын битлеккә лайык булган рәссам Фәгилә Сельская киемнәрне, гадәт костюмнарны уйлап тапты һәм аның тегелешен теге төрки дөньясына уртак бер теге сыйфат итеп күрсәтте. Гади генә спектакль түгел бу, аның хәтта фәнни консультанты да бар икән, әйеме? Дөрес әйтәсез. Ул да булса Рауил Гайнетдин һәр эшләгән эпизодны видеога төшереп Рауил хәзрәткә аны җибәреп, аның фикерләрен белү бик мөһим иде. Ни өчен? Әлбәттә, динебез турында. Әлбәттә, бу безнең урыф-гадәтләребез турында күбрәк әйтик фәнни яктан. Әлбәттә, Рауил хәзрәт үзенең бик матур киңәшләрен бирде һәм без менә шуңа күрә спектакль теге светский яктан да һәм шулай ук дини яктан да бик камил булырга тиеш. Әйе. Һичшиксез инде уңышлы булсын, без инде түземсезлек белән 15-16 июнь көннәрендә әлеге премьераны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Инде без барлык тамашачыларны әлеге премьерга көтеп калабыз.